Кая мин үземне әдәпсезрәк тоттым? Тупаслык күрсәттем. Ләкин сез, сез башкалар кебек түгел. Сез илаһи зат. Күңелегез саф, сез хаклыкны аера беләсез. Мине сез генә аңлый аласыз. Сөям. Шиксез тирән итеп сөям. Хушыгыз, китегез. Мин сездән башка яши алмыйм. О, шатлыгым. О, бәхетем. Гаҗәеп матур, искиткеч күңелле күзләр. Мондый күзләрне мин һичбер хатын-кызда күргәнем юк минем. Җитте, Василий Васильевич. Мин сезгә мәхәббәт турында беренче тапкыр сөйлим. Шуңадыр мин җир өстендә түгел, әйтерсең дә башка бөтенләй планетада кебек. Биредә Андрей. Күрде! Алла, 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 утырасың, сорап кул бар. Беләсең бит инде, алдым бәрдем, беләм. Ниһаять. Нәрсә бу синең? Бумы? Ага, кара. Бу ахир кимона. Кимоно? Әйе, кимона. Ахир, ә син нәрсәгә утырып килдең? Нәрсә бу? Бумы? Бу скутер. Әйбәт йөриме? Чаба гына әйме? Әйе. Әйдә, бер әйләнеп килик әнә. Кирәкми. Бензин бетте. Бензин бетте. Беттеме? Ярый. Әйе. Ярый, безгә бу Әйдә. Безнең ахир мөһимрәк эшләр бар. Әйе, әйе, әйе. Әнә аларның өе. Анда түгел, әнә анда ди. Әнә анда ди. О-хо-хо. О, мин, о, о, коттедж. Кымәр ич бу. Я Хода. Кымәр. Син ничек кайда? Мине эзләп йөрмә дип әйттем бит мин сиңа. Син Казанда да знаменитый, значит, хатын. Все тебя узнают. Да пошла ты! Конечно, знаю. Ну, ул бит Казанцы бер. Анда ярата идем сине. Һаман да ярата идем сине, Кымәр. Нишләп? Менә монда килеп кергән булдың. Мин дә үз гомеремдә бер генә кешене сөйдем. Вафа ул син. Алай булгач. Әйдә. Әйдә. Юк! Соң инде, Вафакаем. Нет уж, она моя собственность, акча есть, забирай ее. Нет, так ул минеке. Күпме кирәк? Сколько надо? Менә шулай җитәме? Менә. Ә? Җитәме? 100 рублей! Нишләсең ул? 10 000! 10 000! Гыйням син аңына күп акча кирәк. Үз кызың ич. Син моны әйтәсең икән, картлач. Хэллоуин ул, Хэллоуин. Нинди бәйрәм соң ул? Менә 70-не тутырдым. Хикмәтенә һаман төшенә алмыйм. Бик гади бит ул, картлач. Бик гади. Менә иртәгә изге әрвахлар көне. Үз бәйрәме булмаган изгеләрнең. Менә шуның алдыннан бәйрәм итәләр. Ә бүген бөтен шайтаннар дөньяга чыга. Шулай бугай. Кызык. Мин шул шайтаннар белән биеп йөрдем менә көне буе. Әйтәм аны, төрле ярыклардан килеп чыгалар. Тегендә хихылдыйлар, монда чиныйлар. Ярый, картлач. Мин чыгыйм инде, ярый. Саҗидә бит ул. Җир сөрә, иген чәчә, печән чаба, арбага көлтә ти. Шуны оста итеп. Белеп. Белеп ти. Олау ауса да көлтәләрне кире җыеп саласы булмый. Ул кибән дә куя, әвендә ашлык та киптерә. Эх тә итмичә биленә бишәр потлы капчыкларны күтәреп ташый. Аның өчен ике арбага ике ат җигеп урманга барып кайту. Тимерчегә атларны җигеп дәвалап кайту. Чалгы кайрау яки урак төшәү дә гаҗәп эш түгел. Саҗидә телгә бик үткен. Берәрсе аның ирләр эше эшен эшләвен күреп, "Ай, син чүпрәк баш!" дип көлсә, Саҗидә сүзгә аптырап калмый. Синең шикелле тузан арасындагы таш бөртеге булганчы, чүпрәк баш булу хәерлерәк. Дип авызын каплый. Сүгенү сүзенә каршы да Саҗидә уйлап та тормастан. Әй син! Шишка астында калган сасыгын саз гөберләрсең. Тагын бер дәшсәң, гөбереңне сытып, бөереңне тетеп, сырагыңны өтеп җибәрергә дә бик күп сорап тормам. Чын ир дәүкә икән бу.